Эфирда парламент хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы. Студияда Гөлназ Ибрахимова. Исәнмесез. Язгы сессия һәм парламентның Төбән палатасының 7нче чакырылышы үз эшен тәмамлый. Һәр депутат алдан билгеләнгән юнәлештә эшли. Республикада сайлаучылар белән очрашалар. Фатих Сибагатуллин Дәүләт Думасында 3нче чакырылыш инде экология һәм әйләнә-тирә мөхит мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Бу темага китап та язды. Закон нигезендә хәл ителә торган проблемаларның берсе сәнәгать җитештерүләреннән экологик зыянны киметү. Нефтчеләр иярчен газ чыгарудан зур кыенлыклар китерә. Фатих Сибагатуллин җитәкләгән Нурлат районында гына да 9 факел янды. Хәзер инде законда закон актлары да гамәлдә. Это председатель правительства, значит, подписывает, значит, как говорится, постановление правительства. И норматив там 95% утилизируй, отдай, не греши. И если, значит, вот меньше, то за вредные воздействия, за негативное воздействие окружающей среду большие штрафы. Сургут нефтегаз берләшмәсе иярчен газны җыю, куллану һәм үтилләштерү буенча алда бара. 60 миллион тонна нефть һәм 13 миллиард тонна газ чыгарып, компания зәңгәр ягулыкның 99% куллана яки үтилләштерә. Бу күрсәткеч буенча Россиядә 2нче урында Татнефть берләшмәсе. Спасибо им, наши нефтяники, они во всех отношениях тоже. И особенно вопросы экологии, можно сказать, даже самые передовые. Вот наши нефтяники используют более 97%. Да. И плюс ко всему, значит, вот по экологии не только, значит, вот там заводы, значит, вот там ультрасовременные. Вот Танека возьми, значит, он экологически, можно сказать, не абсолютно так, значит, вот самый наименьший вредный, значит, вот, как говорится, производство. Депутат сайлаучылар өчен шактый эшләр башкарды. Фатих Сибагатуллин инициативасы белән Казандагы 7нче хастахана базасында урология үзәге ачылды. Анда хирургиядән тыш операцияләр ясыйлар. Шундый ук бүлекләр Саба үзәк хастаханасында һәм Тимер юл хастаханасында да бар инде. Халык ышанычлысы сүзләренә караганда, Республика клиник хастаханасында 4нче үзәк әзерләнә. Радик Ильясов пленар утырышларда гына түгел, профильле комитетта да актив эшли. Узган чакырылышта ук ул транспорт министрлыгына Мамадыш районының Соколка авылы янында Камаша күпер төзү үтенече белән мөрәҗәгать иткән иде. Бүгенге көндә карар кабул ителгән инде. Радик Ильясов фикеренчә, Дәүләт Думасының әлеге чакырылышы нәтиҗәле һәм уңышлы эшләгән. Безнең парламентарийлар да сынатмаган. В отношении 6-му созыву на 500 законов принято больше в Государственной Думе по всем направлениям. И еще будет продолжаться до завершения нашей деятельности 7-го созыва. Наши депутаты достойно представляют Татарстан, защищают интересы Татарстана, вступают в споры, когда по Татарстану, значит, есть какие-то, значит, с точки зрения других регионов, значит, зависть или иногда бывает черная зависть, да, они защиту, значит, вступают и приглашают посмотреть, как у нас это делается. Радик Ильясовның хезмәттәше Евгений Гришин шулай ук бик мөһим комитетта финанс базары буенча эшли. Пандемияга бәйле соңгы бер елда 5 миллион россияле әлеге базарга мөрәҗәгать иткән. Сәбәбе кертемнәр буенча процентларның кимүе. Әмма катлаулы акчалата операцияләр үткәрү өчен җитәрлек квалификация кирәк. Күпләрнең моңа белемнәре җитми. Финанс ягыннан авыр хәлдә калучылар байтак булды. Татарстаннан да ярдәм сорап депутатка мөрәҗәгать итүчеләр булды. Рауль Хиснуллин да 5 ел элек сайлаулар алдыннан халыктан турыдан-туры наказлар алган. Әйтик, ул җирле совет депутатлары үз керемнәрен декларацияләргә тиеш булмавына закон нигезендә ирешкән. Россия төбәкләренең авыл җирлекләрендә моннан башка кадрлар кытлыгы да бар. Аннан башка табышларга декларацияләр тутыру дөрес түгел. Законнарда гамәлдә булган башка инициативалар да бар. Один из законопроектов, который сейчас принят, поправки, которые мы внесли, это то, что касается вопросов комплексных кадастровых оценок. Принципиальный момент, поскольку на коллегии Зимомышт Рустам Нургалевич поднимал этот вопрос отдельно, и мы понимаем, что кадастровые оценки и вопросы платежей – это один из моментов, который принципиально важен для муниципальных образований. А поскольку я представляю в Думе комитет по федеративному устройству и местному самоуправлению, поэтому этот вопрос был поднят и он решен. В целом 74 законопроекта, в которых я так или иначе принимал участие,
37 из них уже приняты и вступили в законную силу, поэтому я считаю, что эффективность моей работы выше 50%. Это очень здорово. В планах я вхожу в ряд подкомитетов, возглавляю ряд рабочих групп. Одна из рабочих групп – это та, которую тоже я создал по поручению Рустама Нургалиевича. Это рабочая группа, которая касается внесения поправок в действующий гражданский кодекс по принудительному лицензированию лекарственных препаратов. Звучит сложно, но на самом деле там все очень просто. Государство имеет право в особых случаях выплатить определенные роялти владельцу патента и производить лекарственный препарат на своей территории самостоятельно. Что это может дать конкретно Татарстану? Это может дать конкретно Татарстану возможность загрузить татхифар-препаратами госзаказами на большие суммы. Хәзер депутатларның күпме законнарны кабул итүдә катнашуларын, федераль программалар буенча Татарстан икътисадына күпме акча китерүләрен исәпләп чыгаруы кыен. Әмма икенчесе мөһим, алар сайлаучылар белән элемтәне югалтмаган. Моны киләсе парламент сайлауларына кадәр калган айларда дәвам итәргә планлаштыралар. Бүгенге көнгә менә шулар иде. Парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз.